Biz de әлеге мюзиклның ничек төшерелгәнен һәм биредә катнашучылар белән, иҗат төркеме белән аралашып кайтты. Белүебезчә, ТНВ каналында Яңа ел мюзиклы төшерелә башлады. Аның бүген беренче көне. Менә төшерү вакытында нинди кызыклы хәлләр булганын без бүген белербез. Күпләр өчен Яңа ел килү мандаринасы белән бәйле. Җир өстенә кар яту, чыршы бизәү. Әле ноябрь айы гына, иртәрәк диярсез, әмма ТНВ төркеме Яңа ел мөгъҗизасына башы аягы белән дигәндәй шумды. Чыршысында бизиләр, гирляндаларда эләләр, хәтта артистларыбызны да бизәндерәләр. Менә мюзиклның эчтәлеген бик зур сер итеп саклыйлар. Сезнең өчен, хөрмәтле тамашачы, махсус шушы серне ачарга тырыштык. Безнең объективка хәтта мюзиклның 6нчы сурәтен төшереп алу бәхете дә елмайды. Ләкин әлегә сурәтнең эчтәлеген ачарга ярамый. Актерларыбыз елмаеп кына тора, сорауларга безгә җавап бирергә ярамый диләр. Шулай да без оештыручылардан интервью алып өлгердек. Ну, сегодня первый съемочный день. Мы снимаем новогодний мюзикл «Хасите». Без Яңа ел мюзиклын төшерә башладык. Ул безнең Яңа ел төнендә Яңа гасыр каналында эфирга чыгачак. Мюзикл төшерү безнең өчен һәр вакыт бәйрәм. Барыбыз да күтәренке кәеф белән бер сулышта эшкә керештек. Съемочный день это всегда волнительно. Мондый җаваплы эшкә тотыну мизгелләре әлбәттә дулкынландыргыч. Графигыбыз бик тыгыз, әмма төркемебез Аллага шөкер әйбәт. Шуңа күрә сезне, хөрмәтле тамашачылар, шатландырабыз дип өметләнәбез. Безнең геройлар нинди кызыклы мөгъҗизаларга уралганы әлегә билгесез, ләкин бар тарих Хасите тирәсендә әйләнеп йөрәячәк. Үзебезнең борынгы милли бизәгебез нинди серләр саклый икән соң? Хәзер инде күпләр аны белми дә нәрсә икәнен. Бигрәк тә яшьләр Хасите дип әйткәчтен нәрсә соң ул дип сорыйлар. Менә хөрмәтле тамашачылар, сез интернеттан карагыз әле, нәрсә икән ул Хасите. Хаситәне әле аның кию үзенчәлекләре дә бар икән. Ул бит төрле халыкларда бар. Безнең татарларда кайсы яктан кияләр икән? Сул яктанмы, уң яктанмы? Фильм барышында төрле маҗаралар була, кызыклы. Яңа ел бит инде ул. Анда серлелек тә бар. Анда безнең эстрадабызның танылган артистлары уйный. Әлбәттә, тулы җавапны безгә әле берсе дә бирә алмый. Чөнки серләрне, кызыклы хәлләрнең шишелешен барыбыз да Яңа ел төнендә генә беләчәкбез. Хезмәттәшләребезгә куйган барлык максатларына ирешүләрен теләп калабыз. Казанда